Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Татарстанда бузда беренче үлем очрагы теркәлгәне безнең калынлыгы нинди һәм аңа чыгу куркынычмы? Динамика безнең файдага түгел, сүз нәрсә турыда бара? Бала туу өчен 100 000 сум чалды. Хәрби бурычлы гаиләләргә ярдәм итүнең тагын бер чарасы барлыкка килде. Татарстанда бузда беренче үлем очрагы теркәлгәне. Бу хакта эшлекле дүшәмбе вакытында ГИМСның җирле инспекторлык бүлеге җитәкчесе Әбүзәр Ногманов хәбәр итте. Гадәттән тыш хәл узганы якшәмбедә Чулманда була. Коткаручылар 61 яшьлек балыкчыга булышырга тырыша, ләкин Ирод медиклар бригадасы килгәнче үлә. Толырак калдагы материалда. Бызга кіру тыйылган мондый кисәтүче билге Мәләкәс елгасы янындагы балыкчыларны көтә. Шул ук вакытта бызда йөрү бәхетсезлек очрагына гына китереп калмыйча, гаилә бюджетына да бәрергә мөмкин. Калынлыгы 7 сантиметрдан да ким булганы бызга чыккан өчен 1,5 – 2 меңгә кадәр штраф яный. Ләкин балыкчыларны күрәсең бу туктатмый. Случаи они всегда есть. Случай вон, в булочную за хлебом пошел и по трамвай попал. Дело тут... Осторожность нужна. Зачем бояться и идти на лед? Бояться утонуть что-то. Просто туда не нужно ходить и все. Ходить там, где уже следы есть хотя бы. Или лунки. Нет, не опасно уже. Лед толстый. Так что нормально. Он где-то сантиметров 20, наверное, уже. Боз әле нык түгел. Чалы сулыкларында боз калынлыгы 5-10 сантиметрны тәшкил итә дип кисәтә кече көймәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре. Чулман һәм Мәләкәстә ачык участокларда бар. Иң куркынычы Түбән Кама ГС районындагы Түбән Биев булып кала. Гидроэлектр энергиясе белән даими су агызу аркасында бу урында балык тоту тыела. На территории города Набережные выявлено 8 мест массового выхода людей на лед, 4 пешеходных перехода и 2 съезда автотранспорта на лед, которые являются местами особого риска. В 3 районах города созданы мобильные рабочие группы для патрулирования водных объектов. Данные группы должны взять на контроль все водоемы, находящиеся на территории города. 2022 елда Татарстанда 80-нән артык кеше баты бүлгән. Аларның 8-е балалар. Шәһәр мэры 1 килограмм балык яшәү бәясеме дип уйланырга чакырды. Никому никаких жизненных установок мы давать не собираемся. Каждый свою судьбу сам выбирает. Или за килограмм рыбы утопиться и утонуть. Или разумно пока немножко подождать. Балык тотучыларга бераз көтәргә кушалар. Синоптиклар салкын һава торышы фаразлый. Бузга ныгу өчен вакыт кирәк. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Динамика безнең файдага түгел. Наил Мәгъдиевнең сүзләрен табиблар да раслый. Коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны янә артты. Бу һәм башка темалар узган традицион аппарат киңәшмәсендә каралды. Теманы алга таба хәбәрчебез дәвам итә. Киңәшмәдә Чаллы мэры Наил Мәгъдиев билгеләп үткәнчә, коронавирус бер каяда китмәде. Шуңа күрә бер нәрсәне дә гадиләштерергә ярамый. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, динамика безнең файдага түгел. Шуңа да провизор госпитальләр, йогышлы авырулар хастаханәсе, икенче хастаханә һәм ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе бүлекләре штат режимында эшләүләрен дәвам итә. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә яңа коронавирус инфекциясенең 27 328 очрагы теркәлгән. Авыруны йоктырмас өчен бердән-бер бу прививка дип ышандыра табиблар. Вакцинация организована во всех поликлиниках города и в торговом центре Омега. Также продолжается работа выездных мобильных бригад. Вакцина в городе имеется, данную работу также продолжаем. Шулай кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте прокуратура белән берлектә мәктәпкәчә һәм мәктәп учреждениеләренең санитар законнарын үтәвен тикшерүне дәвам итә. Шулай итеп, атна дәвамында мәгариф учреждениеләрендә 5 тикшерү ревизиясе үткәрелгән, нәтиҗәләр прокуратурага җибәрелгән. Оформили санитарно-эпидемиологическое заключение на деятельность летних оздоровительных учреждений в комплексе Саулах, для того, чтобы во время зимних каникул дети могли безопасно, полноценно отдохнуть. Шулай ук шәһәрнең ире сәнгать предприятиеләренең ашханәләре дә игътибарсыз калмый. Шулай итеп, әзер һәм чи продукцияны сайлап алу һәм тикшерү, азык-төлек блоклары торышын, персоналны бәяләүдә ачыкланган кагыйдә бозулар теркәлә, ә материаллар тиешле карар кабул итү өчен шәһәр судына тапшырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
COVID-19 ауруының артуы фондында шәһәр мэрі Наил Мәгдиев йогышлы аурулар хастаханәсен капиталь ремонтлау процессын тизләтергә кушты. Исегезгә төшерәбез, эшләр В1, В2 һәм Б блокларында башкарылган иде. Хәзерге вакытта А блогы яңартыла. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, медицина учреждениесенә якынча 40 ел һәм шуннан бирле бинада мондый зур үзгәрешләр булмаган. Не дожидаясь завершения работ по блоку А, выйти на блок Г, но сегодня нужно разумно посмотреть, с тем, чтобы делу не навредить. Самое главное, своевременная помощь не страдала в этой части. Мобилизацияләнгән ир-атның хатыны бала тапкан очракта 100 000 сум күләмендә матди ярдәм биреләчәк. Бу хакта Чаллы ТВ телеканалына Автокола мэры Наил Мәгдиев хәбәр итте. Шәһәр башлыгы Кама балалар медицина үзәгендә булды һәм яңа туганы баланың әти-әниләрен котлады. Хәрби хезмәткәрнең улы туды. Иминлек максатларында баланың әтисенең йөзен күрсәтмәячәкбез. Шулай ук аның гаиләсе турында мәгълүматлар да әйтелмәячәк. Кечкенә Динарны әти кеше дулкынланып каршы алды. Улын кулына алгач, ул хис тойгыларын тыя алмыйча елап җибәрде. Бу бәхет күз яшьләре иде дип искәртте соңыннан Чаллылы. Тормыш иптәшенең бала табуы турында белгәч тә шундый ук хисләр кичергән. Я на стрельбах находился. И, получается, со стрельб пришел, разговаривал с командиром роты. Мне жена по видео позвонила. Ну, каждый день созванивались. И вот, получается, по видео показала то, что вот родила. Ну и все как бы. В палатке шум, ор, поздравления и тому подобное. Котлауларны Ираттан училищесында 26 октябрьдан бирле бергә хәрби хезмәттә катнашкан иптәшләреннән кабул итте. Солдатны бер тәүлеккә генә туган шәһәренә җибәрәләр. Бу аның өчен үзе бер шатлык. Чөнки бу әти белән улның беренче очрашуы, туганнары белән көтеп алынган күрешү. Не видела его больше месяца уже. Очень рада, что его отпустили на выписку, потому что это наш первый ребенок. Очень боялась, что не успею родить вовремя, что он уедет. Самый такой трепетный, наверное, момент, когда муж взял ребенка на руки. Такое сразу спокойствие на душе, что семья вместе. Республика министрлар кабинетыннан сабыйга бүләкләр тапшырылды. Монда җыелманы һәр мобилизацияләнгән ир-атның гаиләсендә яңа туган балалар алачак. В этот подарок входят очень нужные и необходимые вещи. Одеяло для новорожденного, набор памперсов, детский утепленный зимний комбинезон, маленькие валеночки, комплект детской косметики, комплект пеленок, распашонок, порошок для стирки детских вещей и купальное полотенце с капюшоном. Яңа туган баланың әти-әниләрен котларга Чаллы мэры Наил Мәгдиев та килде. Ул яшь гаилә өчен бүләк әзерләгән. Вручается материальная поддержка в сумме 100 000 рублей. Это средства города, поэтому я думаю, 100 000 рублей вам пригодятся. Помнишь, мы говорили, что мы своих не бросаем? Мобилизацияләнгән ир-атның гаиләсендә кечкенә бала туса, мондый гаиләләр бер тапкыр бирелә торган акчага исәп тота ала. Хәзерге вакытта Ярчалыда андыйлар саны 28. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. 15 декабря ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.